Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Payg'ambari sallallohu alayhi vasallam Muslim jiyintig'ida kela turgan sahih hadisida aytdi. Abu Hurayra ismli sahobadan rivoyat qilina. Anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qoldi: "Man da'a ila al-huda kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu va la yanqusu zalik min ujurihim shay'an." Payg'ambarimiz aytdi sallallohu alayhi vasallam kim dey hidoyatga shushu to'g'ri yo'lga islom dinine dey undadi dey chaqirdi dey ham shuning so'zina qarab anga birarsi iyarsa dey shul ishlaganning ajr savobi dey shushu chaqiruvchiga da bo'lajak dey ham shushu ajrdan dey aning dey shushu savobi dey birda kemimas dey bir miqdorda da kemimas deydi. Mana bu hadisning birinchi ulushi bizni itara o'zimizga shunday burush olirga endi kishilarni mana shu hidoyatga, to'g'ri yo'lga, islom dinine, dinga indarga, chaqirirga, o'qitirga, anglatirga, tushundirirga. Ham shulay bizni hadis endi indi o'z ustimizga shunday islom dinine ulush kiritirga, mana shu dinni taraluvina, shu xayrlilikning taraluvina o'zimizning ulushimizni kiritib, shu dunyoda iz qoldirishimizga undi shu hadis endi. Ham misollarga keltirganda, masalan, biror kishi shu islom dinine chaqirib, biror do'stin, biror tug'anin, masalan, ko'rshisin yoki bolasin, onug'in endi shu dinine chaqirib, endi masalan, namozga uyratdi ekan, nima? Namozga bostirdi ekan. Shu namoz o'qiganda hosil bo'lgan ajr savob uyratuvchiga da bora. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam narsa dey, kim anga yerdi dey, shuni qo'shqanin o'tab indi dey. Anga da dey, shu ajr savobi bo'lajak dey. Ham shu ajri birda kemimas dey. Mana bu bizni diqqati itara mana shu dinni taratuvga, xayrlilikni uyratuvga. Masalan, bolabizga, onamizga masalan, aytdik Fatiha surasini uyratdik deyman, kichkina vaqtini ularni singdirdi dey. Sen sababchi bo'lding dey, shu Fatiha surasini uyratirga, durust o'quvina, uni yodlatirga. Ham Allohning rahmati bilan shu bola namozga bosdi ekan, shu Fatiha surasini o'qigan sayin senga ajr savob borashaq. Chunki narsa dey hadisda kim yerda dey senga dey, shu chaqiruvchiga, uyratuvchiga dey, anga da shu ajr savob borashaq dey. Bu bit nindi zo'r ne'mat. Na bolang, tug'aning, ko'rshing, do'sting Fatihani o'qiy, u o'qigan sayin senga da ajr savob bora. Senki sen sababchi bo'lding shu Fatiha surasini uyratuvga. Ertaga o'qigan kishiniki kemimi endi bor, shu boraymi? Ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Manda bit aytdilar, bir ajri da kemimas dey. Bir ajri da kemimi. Uyratuvchining da, o'quvchining da, birsining da ajri kemimi, Alloh taolo to'lisincha ikkisini da beradi. Masalan, duo uyratding dey. Bizning butun turli vaqtda o'qila turgan duolar bor. Shulay bit uydan chiqqanda, uyga kirganda, shu anda osharga o'tirganda, oshab bitirgach, kech bilan, erta bilan ayta turgan zikr duolar bor. Bik ko'p duolar bor. Shulay bit mana shu duolarni biz bolalarimizga, tanishlarimizga uyratamiz ekan, ham shuni ular sening uyratuving, sening sababli o'qiylar, aytalar ekan, senga da shu ajr savob bora. Shu duoni aytganda hosil bo'lgan ajr savob senga da bora. Yoki masalan, biz Qur'on o'qirga uyrandik, arabcha harflarni uyrandik deyman. Ham tajvid qoidalarini uyrandik endi. Ham qolganlarga biz uni uyratamiz ekan, bizga tigilar mana shu uyratgan bizni shogirdlarimiz endi o'qiylar ekan, biz sababchi bo'lamiz ekan. Shu arabcha o'qirga uyranuvga Qur'onni, ular Qur'on o'qigan sayin uyratuvchiga, o'qituvchiga da ajr savob bora. Mana bu hadis endi bir qati bizni nisha itara mana shu islom dinine o'z ulushimizni, o'z izimizni qoldirig'a, undi bizni. Mana shu hadisni o'qib biz himmalanamiz, qara menning iz qoldiraymi ekan? Shu dunyoda, shu islom dinining taraluvina nindi ish ishlay olam, menga o'lgach ta ajr savob borsin deb. Chunki masalan biz o'lib ketdik ekan bu dunyodan, Аллаһ хузурына күчтек икән һәм безнең гыйлемебез тарала икән, мәсәлән, без сәбәпче булдык икән, кемнедер намазга басырга, кемнедер Коръән укырга өйрәтергә, кемнедер догалар ятлатырга, кемнедер сүрәләр ятлатырга, кемнедер берәр изге гамәлләр эшләргә. Без үлеп китсәк тә, менә болар дөньяда ислам вакытта безнең сәбәпле эшләгән эшләрнең әҗер савабы безгә дә үлгәч тә барып торачак инде. Һәм әле бу тагын да шунысы күңелле, мәсәлән, балаларыбызны өйрәттек икән, намазга, сүрәгә, анда Коръән укырга, шул балалар үзләренең балаларына өйрәтте, теге балалар аннары үзләренең балаларына, шулай итеп берничә буын бара икән, шушы берничә буынның да әҗер савабы шушы иң беренче өйрәтүче, иң беренче сәбәпче булган кешегә бара әҗер савабы. Чөнки хәдистә әйтелә, кем аңа иярде ди, аның әҗерен бер дә киметмибез ди. Шуңа күрә бу бик зур форсат безгә менә шушы хәерлелеккә омтылу. Хәерлелеккә омтылу. Мәсәлән, һәм моңа әле шулай Коръәндә дә ныгытып куя. Алла Субхану тәгалә Фуссилат сүрәсенең 33-нче аятында әйтә: "Ва ман ахсану каула мимман да'a ила Аллаһи ва амила салихан ва кала иннани минал муслимин" ди. Аллаһка иман китерергә һәм изге гамәлләр кылырга чакыручының сүзеннән дә күркәмрәк, файдалырак сүз бармы ди, булырмы ди. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә менә монда да макта бәйтә, шушы дингә, шушы ислам диненә изге гамәлләр кылырга чакыручының сүзеннән дә файдалырак, күркәмрәк, яхшырак сүзләр бармы ди. Аллаһ Тәгалә монда да мактый шушы дингә чакыручыларны, дингә өндәүчеләрне. Һәм монда үзебез булмасак та, мәсәлән, бер файдалы дини китап булды ди, мәсәлән, ниме? Бер файдалы, бер файдалы вагаз, мәсәлән, шуны тапшырдың икән, шул вагазны укып, шул китапны укып вагазланды икән, анда изге гамәлләр кыла башлады икән инде шул сәбәп аша шушы бирүчегә дә шулай ук әҗер савап булачак. Чөнки сәбәпче булды шушы кешегә шушы китапны китереп бирергә. Чөнки ул э, этәрде шушы вәгазьне аңа биреп, шушы китапны биреп, ниндидер изгелек кылырга. Мәсәлән, монда э, төрле төрләре бар диләр инде галимнәр. Кемнедер турыдан-туры э, нитү, өйрәтү, яки булса китап биреп, яки алып килдем мәчеткә вәгазь тыңларга, мәсәлән, мәчеттә вәгазьләр бара, син дустыңны дәштең. Әйә, барыйк әле, мәсәлән, анда дәрес бирәләр, вәгазь сөйлиләр, бәлки бераз файдасын табырсың дип. Һәм шушында алып килдең дустыңны, ул шушы файдалы вәгазьләрне ишетте һәм тормышында куллана башлый икән, алып килгән дустына да Аллаһ Тәгалә әҗер савабын бирә. Чөнки ул сәбәпче булды шушында мәчеткә килергә, файдалы гыйлем алырга. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә менә безгә шушы өлеше белән инде безгә тауфик бирсен гамәл кылырга инде, кешеләргә сәбәпче булырга язсын әйе, безнең аша әҗер саваплар эшләргә инде. Әгәр дә һәр кеше үзендә шундый бурыч татый икән, менә мин эз калдырыйм әле, шушы дөньяда, шушы дин таралуына ниндидер булса да өлеш кертим әле дип һәрбер мөселман кешесе яшәсә, безнең җәмгыять күпкә яхшы якка үзгәрер иде. Чөнки һәрбер кеше изгелеккә омтылса, яхшылыкка э, э, өндәсә, шундый бурыч татыса, безнең ислам дине дә теге алгарак китерер. Кызганычка каршы без теге ни, ну мин укыйм, шул җитә дип кенә яшибез. Ә калганнарны өндәүгә, теге динне таратуга, динне таралуына бик артык тырышлык куймыйбыз. Әмма ләкин күп итеп әҗер саваплар эшләп, без үлгәч тә әҗер саваплар безгә килеп торуын теләсәк, менә безгә омтылырга кирәк шушы дәгъват кылырга кешеләрне исламга чакырырга, өндәргә, сәбәпче булырга, кешеләрнең туры юлга басуына инде. Кешеләр, мәсәлән, берәр кеше хакына керә икән инде, мәсәлән, гайбәт сөйли диме, яки анда кеше араларын бозып йөри ди. Һәм син туктатасың икән шушыны, шушы бозыклыктан, сиңа да теге кеше бит инде тукталгач аңа әҗер савап була Аллаһ Тәгалә. Аңа әҗер савабын бирә шушы гөнаһтан тукталган өчен, шулай бит? Һәм сиңа да, әгәр дә шул кешене туктата аласың икән шушының әшәкелегеннән, сиңа да әҗер савап булачак инде. Шушы кешене туктаткан өчен инде. Яки киресенчә, мәсәлән, өндәдең ди аны яхшы гамәлләр эшләргә, мәсәлән, э, сәдака бирергә. Мәсәлән, э, акчалы кеше дә инде аятлар, хадисләр китердең, анда мохтаҗларга, фәкыйрьләргә булышырга кирәк дип. Һәм синең сүзеңә карап инде фәкыйрьләргә, мохтаҗларга э, ярдәм итә башлый икән, сиңа да шушы әҗер савап барачак. Чөнки син сәбәпче булдың. Яки берәр кешене ураза тотырга, мәсәлән, нәфел уразалар бар бит инде безнең, шулай бит? Мәсәлән, понедельник, четверг анда һәр айның 13-е, 14-е, 15-е хиҗри ай буенча инде Пәйгамбәр саллаллаху ураза тота торам була. Һәм син берәр танышыңны өндәдең икән инде һәм тота башлый икән, шул синең сәбәпле инде, синең сүзләреңә карап, синең нәсихәтеңә карап, ул ураза тоткан да хасил булган әҗер саваплар шулай ук сиңа да языла. Чөнки син сәбәпче булдың шушы изге гамәлнең. Һәм моңа бөтен изге гамәл керә. Мәсәлән, юлда ята икән, кешеләргә мешать берәр чүп име, чүп калдырып киткәннәр, син анда алып куйдың, һәм икенче кеше күреп калды. Кара, чыннан да шулай бит, бу чүп бит мешать итеп тора, бу алып куйды, икенче юлы мин дә шулай эшлим дип. Һәм шулай ук монда сүз генә түгел, синең гамәлеңә карап кеше үзгәрә икән, гамәлеңә карап, яхшы якка инде. Шуның өчен дә әҗер савап бара. Мәсәлән, әйттем бит, менә шушы, ул бит инде кеше әйтмәде, менә шушы чүпне юлдан алып куярга, шулай бит? Әмма дә ләкин ул аны күрде, үрнәк белән күрсәтте, тегенең кеше акылына сеңде, икенче вакытта мин дә шулай эшлим әле, кара, бигрәк күркәм холык, ничек кешеләргә мешать итеп торган чүпне, пычракны алып куйды, чистартты дип инде. Һәм ул аны эшли икән, сиңа да әҗер савап була. Чөнки сәбәпче булдың, аның фикеренә керергә, шушы үзгәрергә. Менә без сүз белән үзгәртә алабыз, яхшылыкка өнди алабыз, гамәлләребез белән. Һәм инде берәр кая алып китү, алып килү, мәсәлән, мәчетләргә яки берәр китап бирү, берәр э, ни диск манда вәгазь бирү, Менә төрле яклары бар сәбәп булырга безнең шушы дингә өндәүгә, яхшылыкка, изге гамәлләргә этәрүдә инде. Менә бу беренче өлеше булды хәдиснең име. Һәм икенче өлеше Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә: "Ва ман да'a иля далалатин кана алейхи минал исми мислу асими ман таби'аху ва ла янкусу залик мин асами шәйин мин асамихим шәйән" ди инде. Ха бу капма каршысы ди. Кем ди? Далаләткә, адашуга ди чакырды икән ди, өндәде икән ди. Шушы эшләүченең гөнаһы ди, шушы өйрәтүчегә дә барачак ди. Һәм шуның гөнаһы бер дә кимемәс ди. Мәсәлән, шулай ук ничек яхшылыкка өндәгән шикелле, як, начарлыкка өндисең икән, начарлыкка өйрәттең икән берәр кешене име, шулай ук сиңа да гөнаһы бара. Чөнки син сәбәпче булдың шушы кешене шушы начарлыкка өйрәтүгә. Мәсәлән, эштә эшлисез ди берәр дустың белән, мәсәлән, кибеттә грузчик булып эшлисез димәк, кибеттә ди. Һәм инде дустыңны котыртасың. Әйдә, бер кеше дә күрми, әзрәк анда бер-ике ипи кыстырып кайтыйк анда яки анда бер-ике балык яки токмачтыр, майындыр кеше күрми бит инде дип инде өнди икән. Һәм дустыңа сиңа ияреп, синең сүзең белән шушыннан кибетеннән мәсәлән әйберләр ташый башлый икән, менә шушы сөйләгән, өндәгән кешегә дә гөнаһы була, шуны эшләгән кешегә дә гөнаһы була. Яки берәр дустыңны, мәсәлән, намаз укый, син кунакка килдең анда, яки берәр кая очраштың, намаз вакыты керде. Һәм әйтә дустың, ни, намаз вакыты керде бит инде, әйе, намаз укып алган. Ярар инде, синең белән анда ел буе күрешмәдек, әйдә, укырсың әле. Аннары да укып була бит аны кич белән. Һәм намазның вакыты чыгып китте икән, моның гөнаһы нәрсә? Икегезгә дә була. Чөнки син аны тотып калдың вакытында намаз укудан. Һәм икенче кеше, чөнки син махлюкны, шушы кешене тыңладың вакытында намаз укымауда. Икегезгә дә кеше э, гөнаһ языла. Һәм шулай ук бөте кешегә нинди начарлык өйрәтеп калдырдың икән, бозыклык гамәлеңне, сиңа да менә шушы эшләгән кешеләрнең гөнаһы сиңа бара. Сен бер кешене өйрәттең начарлыкка, шул урларга өйрәттең икән, теге кеше тагын икенче кешегә, өченче, дүртенче, бишенче кешегә өйрәткән, шушы эшләгән гөнаһлары бөтә иң беренче өйрәткән кешегә бара. Менә бу шулай ук безне этәрә нәрсә кешегә начарлык өйрәтүдән. Без куркабыз. Кара, мин моңа начарлык өйрәтсәм бит, тагын өченче, икенчесе, дүртенче, бишенчесе аңа йөреп эшләсә, бөтен кешенең эшләгән гөнаһлары да миңа бара бит дип. Ә үзен шулай ук туктата. Әйе, монда инде галимнәр әйтә, тулысынча бөтен гөнаһы түгел ди, әмма ләкин шул син өйрәткән микъдардагы гөнаһ барачак сиңа дип инде. Чөнки ул бит инде күбрәк тә анда, катырак та, золымлырак та эшләп куярга мөмкин гөнаһны инде. Һәм бөтенесе дә сиңа бармый, әмма ләкин син өйрәткән микъдардагы гөнаһы сиңа да барачак инде. Һәм әгәр дә шундый ялгышлыклар булды икән инде, безгә тәүбә кылырга кирәк инде. Тәүбә кылып, хатабызны танысак, һәм инде өйрәткән кешегә аңлатсак, бу эш начар иде дип калдырырга кирәк, тәүбә кылырга, Аллаһ Тәгалә кичерәчәк инде, бу гөнаһларны сөртәчәк инде. Әмма ләкин белә торып инде кешегә начарлыкка өндисең икән, начарлыкка чакырасың икән инде, моның өчен инде Аллаһ Тәгаләнең газабы булачак инде. Менә бу безнең ике канат шикелле инде. Беренчесе яхшылыкка өнди, беренче канат инде, икенчесе начарлыктан тыя инде безнең. Һәм Алла субхана тааля тәүфик бирсен безгә шушы хадис белән Пәйгамбәр саллаллаху иң хәерле сүзләре белән гамәл кылырга, үзебезнең өлешебезне кертергә шушы ислам диненең таралуына, нинди дә булса халыкка, җәмгыятькә файдалы изге гамәлләр өйрәтеп, гыйлем таратып инде һәм ихластан булып инде Пәйгамбәр саллаллаху сөннәтенә муафик булып, безгә үлгәч тә, хәзер дә, исән вакытта да әҗер саваплары барып тора торган изге шундый гамәлләр өйрәтеп калдырырга насыйп әйләсен иде инде. Һәм Аллаһ субхана тәгалә сакласын иде безне кешеләргә начарлык өйрәтүдән, кешеләргә зыян салудан инде һәм сакласын иде шуларның эшләгән гөнаһлары безгә барып барып торудан инде. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла иляха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.